Devam etəbiz. Ekranlar aldına eski Kulatka bistesinde gümür kişirüşü matur milletteşimiz İbragimova Gülfiye Kamil kızın çağırıp alam. Bugün o özünün tuğan günün karşılığı. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан әнисе Мәрьям, әтисе Камил, сеңелләре Кадрия һәм Гүзәлия котлыйлар. Кадерледән дә кадерлерәк булган кызыбыз, сөекле балабыз, яраткан апабыз. Без сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Гөлфиябез безнең бик йомшак күңелле. Бу дөньяга барысы да ак төстә булырга тиеш дип карый торган шәхес. Ул һаман да күңелен пычрандырмыйча, һәммәсенә дә ышанырга тырышып яши. Ул гомере буе безнең юанышыбыз, тормышыбыз бизәге, яраткан сабыебыз булды. Без өч кыз бик тату үстек. Гөлфиябез өлкән булганга безгә дәресләр эшләргә дә ярдәм итте. Гомумән, бар киңәшләре белән безгә туры юл күрсәтте. Киявебез Илдар белән безне бәхетле итеп, яраткан оныгыбыз, энебез Закирны бүләк иттеләр. 14 ел бергә гомер кичереп, алар бик тату гаилә булып яшәп киләләр. Киявебез Илдар да үрнәккә куярлык шәхес. Бар эше дә хәленнән килә торган ир-ат. Без аларны бик яратабыз. Ә инде Закирыбыз акыллы, тыйнак, тырыш җигет булып үсә. Аның иртә белән имин көннәр теләп хәлләр белешүе генә ни тора. Шушы балалар өчен яшибез инде дөньяда. Җаныкаем, кызым, апабыз, Гөлфиябез. Раббым сиңа исәнлеген кызганмасын, бәхетен дә өстәп бирсен иде. Һәрбер туар таңың ал булсын, киләсе елларың үткәннәрдән дә матуррак булсын. Картлык көнебездә безнең олы таянычыбыз һәм нык терәгебез бул балам. Кызым туды язлар белән бергә, гөрләвекләр шаулап акканда, карлар иреп аккач тугайларда умырзая чәчәк атканда. Кызым туды, назлар белән бергә, йолдызлардан алып сылулык. Мин теләдем алтын айга карап, бәхетләре торсын гел тулып. Кызым, сине туган көнең белән, чын йөрәктән котлыйбыз бүген. Туар көннәр аяз булсын гел дә, капламасын болыт күгең. Юлларыңда якын дуслар булсын, туганнарың булсын иң элек. Син үзеңдә ярат яхшылыкны, кешеләргә күрсәт игелек. Бәхетле бул, уңыш янәш барсын, теләкләрең кабул булсыннар. Шатлыкларда туган һәрбер көнең нурлар сибеп, назга тулсыннар. Кадерле Гөлфия Камиловна, чын күңелдән бары бәхет теләп, сезгә якыннарыгыз юллаган матур җыр бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз, гомер бәйрәмегез котлы булсын. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bәхетләргә киләләттерәсен сөйгән ярын балаларын кирәк сиңа дуслар туганнарың һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен килә гөл күрәсе тормышларның аяз күгән бәхетләргә киләләттерәсен.
табынында ашлар бигрәк тәмле һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен килә гел күрәсе тормышларның аяк бүген бәхетләргә киләләр төрәсе Бәхетләргә